Балаларым бик ашкыны, бик күтәренке күңел белән килделәр. Менә без малайларга иң кирәк 2 малаем белән килдем. Бик кирәкле булган автомеханика, военный һәм следователь уеннарында дип әйтик инде катнашырга ниятлибез. Бәләкәйдән күңелгә нәрсә кертеп калдырасың баланы, үскәч тә шул була. Балаларны шуңа тәрбиялибез бит инде бәләкәйдән туганнан бирле. Бүген бу чарада балаларны өйрәтәбез, ничек следователь эшли эшендә, отпечатки пальцев ала, балаларның отпечаткаларын алабыз без.